Fənni-texnik icad көзгөрмәсенең төрле номинацияларында 5 призлы урын. 21 гасыр кулибиннары яшь уйлап табучылар олимпиадасының медицина номинациясында 1 урын. Минус бәйгесенең балта эше егетләр арасында шулай ук 1 урын. Һөнәри тибет гомуми белем бирү оешмалары укучылары арасында һөнәри бәйгесенең авыл хуҗалыгы машиналарын эксплуатациялау компетенциясендә 1 урын алучы. Аерым фәннәрне тирәнтен үзләштерүле Актаныш 2 урында гомуми белем бирү мәктәбе укучысы Амирханов Раил Яманов бүләгенә. Менә шушыбызны яшь кулибин. Алкышлыйбыз. Американнашын күңелдән котлыйбыз. Рәхмәт. Ишеттегез, ничә номинациядә 1 урын? 1 егет. Күп кырлы яшь һөнәр иясе 2021 2нче санлы Актаныш урта мәктәбе укучысы Амирхан Раил улы Яманов. Birinci şartta rahmet eylesin kile etime uzunlu gaileme. Yigit kışka 70 hınavda az degen sözünü min dörstü bulayım çünkü yigit kışka uzun bütün hınavda da bilip kalaga tiyiş dip bulayım ben. Rahmat, özüne almışlar. Rahmetlik son. Hürmetli dostlar, Актаныш муниципаль районы киләчәккә Адым балалар техник иҗат фестиваленең йомгаклау тантанасы ахырына да якынлашты. Bu şara yumaqlığına түгел, яңасына старт алуда булсын. Киләчәккә Адым бүгеннән башлана.